Исәнмесез, хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Эфирда Теләче телевидениесе атна вакыйгалары тапшыруы. Студияда Лилия Кыямова бүгенге чыгарылышта. 9 май бөек җиңү бәйрәме якынлаша. Бөек Ватан сугышы ветераннарының сафлары елдан-ел сирәгәя. Исәннәрнең кадерен, үлгәннәрнең каберен белдиләр. Район башлыгы Илдус Зарипов Бөек Ватан сугышы ветераннарын үзе тәбрикли. Православие динен тотучылар улы көн, ягъни Пасха бәйрәмен билгеләп үтте. 1 май бәйрәменнән безнең репортаж. Грандиоз гала-концерт, Туган җирем Теләче иҗат фестивале тамам. Җиңүчеләр кемнәр? 26 апрель бөек шагыйребез Габдулла Тукайның туган көне иде. Аның быел тууына 130 ел тулды. Шул уңайдан районыбызның Ял паркында да шигырь бәйрәме үтте. Салкын кыш үтеп, ямьле яз җиткәч, халкыбыз Бөек Тукайның туган көнен билгеләп үтә. Һәр елны мәктәпләрдә шагыйрь иҗатына багышлап әдәби кичәләр уздырыла. Иң зур чара быел район Ял паркында укытучылар, балалар катнашында шигырь бәйрәме итеп үткәрелде. Юк кеби, бер нәрсәм юк, бер нәрсә ким. Бар да бар, тик юк туганнар. Мин ятим, монда ятим. Монда бар да ят миңа. Бу Мингали кем, бик мулла, бик Мөхәммәд, бик Тимер. Берсен дә белмим әллә кем. Сездән аерылып туганнар, җайсыз, уңайсыз тору. Бу тору әйтергә мөмкиндер. Кояш, айсыз тору. Biz indi Тукайыбызның 130 еллыгына алдан ук хәзерләндек. Төрле рәсем конкурслары, шигырь конкурслары, иҗади конкурслар игълан иттек. Һәм менә бүген инде аның нәтиҗәсен ясыйбыз. Балаларыбыз шул кадәр актив катнаштылар, өлкәннәр дә бик актив катнаштылар. Шигырь иҗат итүчеләр булды. Менә без бүген паркта алар белән якыннан танышып үтәрбез әле. Быел Габдулла Тукайның тууына 130 ел тулды. Габдулла Тукайның шигырьләрен яшь вакытта әби-бабаларыбыз ятлаган, әти-әниләребез укып үскән. Хәзер аларны сабилар өйрәнә. Кояшкай балалар бакчасына йөрүче балалар да тәрбиячеләре белән Тукай бәйрәменә килде. Biz балалар Кояшкай балалар бакчасыннан килдек. Теләченең Кояшкай балалар бакчасыннан 30 бала килдек бүгенге чарага. Габдулла Тукайыбызга быел ничә ел инде балалар? 130 ел, шулай бит, 130 ел булды. Бу чарага biz бик нык әзерләндек. Biz бакчадан балалар белән шүрәлеләр булып, су аналары, бала белән күбәләк булып киенеп, кәҗә белән сарыга киятнән кәҗә белән сарык һәм бүреләр булып киенеп килдек. Шулай ук Гали белән кәҗәнең кәҗәсе килде. Татар егетебез бар. Ул шул ук вакытта шүрәленең былтыры да, су анасының карак малае да, кызыклы шәкертнең Акбайның дусты да, шулай бит. Әмир куелу безнең Әмир. Шигырь 15 минутлык шигырь ясаячакбыз, менә шуңа әзерләндек килдек biz бүген. Габдулла Тукай татар халкының бөек шагыйре. Ул дөньяда нибары 27 ел яшәгән шушы кыска гына вакыт эчендә бик күп шигырьләр, әкиятләр, мәсәлләр язып кала. Без кая гына барсак та Тукай геройларын чаршабыз. Елга буена су анасы күнелгән шымса урманга керсә, шүрәле искә төшә, өйдән ерак китсә, туган телне килә. Тукай безнең кечкенә белем, эшкә хезмәтне сөяргә өндәй. Тукай язы шигъри яз дип исемләнгән бәйрәм чарасында Габдулла Тукай шигырьләре яңгырады. Һәр чыгыш ясаучы матур итеп, сәнгатьле итеп шигырь сөйләде. Хәтта шигырьләр рус телендә дә яңгырады. Как беспредельно жалобна она тревожит сердце, в ней живет татар многострадальная душа, в протяжных звуках 300-летних нет, горька она и все же хороша. Да, много тягот испытали мы, не сосчитать пролитых нами слез, но пламенную веру, любовь. Үзәк урта гомум бирү мәктәбеннән килдем. Мин Габдулла Тукайның милләткә дигән шигырьне өйрәндем. Аның шигыре бик матур һәм өйрәнүе аның бик җиңел иде минемчә. Бу көнне Тукай язы шигъри яз дип исемләнгән бәйгегә дә нәтиҗә ясалды. Бердә Тукайга багышлап язылган шигырьләр укылды. Аның әсәрләрен сурәтләгән рәсем конкурсы да урнаштырылган иде. Җиңүчеләргә истәлекле бүләкләр, дипломнар тапшырылды. Илмир Әхмәтҗанова, Рай Рашитов, Илнар Ханипов, Теләче телевидениесе.
Келесі адныңа илебіз 9 май бейік жеңу күнін бәйрәм итәчәк. Ил тынычлыгы өчен көрәштә катнашкан әби бабайлар яукырында ятып калган солдатлар алдында біз мәңгегә бурычлы. Исәннәрнең кадерен, үлгәннәрнең каберен белдиләр. Исән ветераннарның саны да елдан-ел сирәгәя. Төрек Тәмтә авылында яшәүче Нургали ага Шакирҗанов та илебез тынычлыгы өчен көрәшкән зат. Күптән түгел аны район башлыгы Илдус Зарипов та тәбрикләде. Төрек Тәмтә авылында гомер кичерүче Нургали Шакирҗанов бу көннәрдә сугыш хатирәләрен яңарта. 17 яшендә туган илен сакларга чыгып киткән егеткә сугышның эчендә кайнарга туры килә. Туган якларына ул 1948 елда гына әйләнеп кайткан. Әниемнең хәер дугалары исән калырга булышты ди тапшыруыбыз герое. 28 октябрьдә бик матур шәһәр Суслан җирендә булдым. 64-нче полкта. Суслан җир дигән шәһәр ишеткәнең бармы? Ничәнче ел булды инде бу? 42-нче ел. 42-нче елда. Аннары кайларда 17 яшькә чыгуга. Андары Муром дигән шәһәргә учебный батальонга алдылар. Мәскәү облысы. Муром дигән инде шәһәр. Учебный батальон рота булды. Андары 43-нче елны Ладога күле аша Самиясына катерләр ташыдылар Ленинградский. 60 сугыш беткәч 3 ел әле безнең шундый булды. Эстониянең баш шәһәре Нарва шәһәрендә. Шуның белән эшләдек. 125-й понтонный мостовой саперный батальон. Фин граница саҗаракта үләр. Алар утстаудан сөйләнә. Аларга куелган минаны, үдебез куйган минаны, андары немец куйган минаны тапты. Ул син тапмасаң, ул сине табадыр. Этче үйрәтелгән эт китереп карадылар. Ул шахматный порядканы югалтты. Подарбат ителде солдатлар мине дилегәндә. Андары шуп дигән нәрсә белән файда таптыгандары минискастел тозаттырлы тимерләргә узбук бирде. Алдатты кешене. Бөек Ватан сугышында батырлыклар күрсәткән Нургали абый тыныч тормышта да югалып калмый. Янбулат авылы кызы Зөлкамал апа белән матур тормыш корып, балалар үстерәләр. Гомер буе хуҗалыкта хезмәт куя, бригадир булып эшли. Монда авылга кайткач, чабата башын калдыратып, көнне 3 бәрәң ашап, 15 ел бригадир булып эшләдем. Ondan soň kombayndan икмәк поднимать ettim. Onları lişine geçip kaydalarında 12 yılında işledim. Озакламый Зөлкамал апа 90 яшен билгеләп уза, сугыш ветераны 92 яшен тутырды. Шушы көннәрдә Нургали абый янында районыбыз башлыгы Илдус Зарипов та булып китте. Үткән тормышны, авырлыкларын үткән, чыдыккан, күрмәгән калмады инде. Сугыш мәхшәрен ачлыкны татыган Нургали Шакирҗанов тыныч, мул тормышка сөенеп бетә алмый. Барлык ветераннар кебек аның да теләге бер: күкләребез аяз, тормышларыбыз тыныч булсын дия. Илмир Әхмәтҗанова, Инар Ханипов, Ләшә телевидениесе. Быел православие динен тотучыларының Пасха бәйрәме, ягъни Олы көн 1 майга туры килде. Безнең иҗат төркеме әлеге бәйрәмнәрне үз күзләре белән күрде. Олы көн яки Пасха бәйрәме язгы көн төн тигезләшүгә. Һавадагы айның торышына карап, һәр елны төрлечә туры килә. Бәйрәмгә каршы төн дә үзенчәлекле, серле булып саналган. Христиан динен тотучылар бу төнне яки иртән гыйбадәт кылып уздыра. Субаш авылында яшәүче керәшен карындашларыбыз да Олы көнне бөтен йоласына туры китереп үткәрә. Атаның сиятайтының исеменә амин. Ey Allah, biz yazıklarga da izgilikli bol, biz yazıklarını da kişir. Ey Hıdayım İsus Hristos Allah, ola senin kaderli tazanığında köngüllerinde Allah'ın jürtken arıtırmış latalarımızdan bar avliyalarının tilekleri hakkına biz yazıklarını da kıtkara kör. Amin. Ulluq bayramımız bilen bəylə köp kına yılalarımız var. Bu yılalarımız Subaş avılında hem bütün yakın tire Kurşa avıllarda da bu yılalarımız ütelip bara bu mümkünde. Әлеге yılalarının en körkemi, en motora, en kütüp alğanı, hem en köp kullanıştağısı, hem
инде иң күркәм йолаларның берсе булган йолабыз йомырка буяу, күкәй буяу йоласы. Әдәби телдә йомырка буяу дип әйтелә, әмма безнең су башында элек-электән күкәй буяу йоласы дип әйтелә. Һәм без аны күкәй буябыз дип сөйләшәбез. Бу безнең Пасха каршы көнне авыл яшьләре бөтенесе дә елында, бөтенесе дә тау башына чыгып, шиннар яндырып, учаклар ягып, шунда Пасханы каршылый торган булганнар. Бу безнең инде Иисус Христосның терелгән вакытта тау ташлар ярылып, күкләр күкрәгән, күк капусы ачылган дип тә сөйлиләр. Күк капусы ачылган вакытта теләгән теләкләрне һәр вакыт кабул була торган булган дип. Бу безнең Иисус Христосның терелгән вакытта тау ташларны ярып, менә шуның хөрмәтенә мылтыклар атып яшьләр, учаклар яндырып каршы ала торган булганнар. Без бүген Анна Тутиләрнең өендә. Керәшен карандашларыбызның олы көн алдыннан шундый гадәте булган. Алар кичтән йомырка буяп калдырган. Йомырка бит әле ул тормыш символы булып та санала. Анна Тути, менә сез безгә аңлатып китегез әле. Бу йола ничек башкарылган икән? Алсы без җидатна уразага кереп, Христосыбызның терелеп торганына уразалар тотып, без көтеп алабыз. Мунчалар ягып, чабынып, чистарынып чыкканнан соң, менә шушы күкәйләрне манып, хәстәрләп куябыз. Менә суга суган кабыгын салабыз. Суган кабыгыбыз безнең кайнап чыга. Башта әле без күкәйләрне салкын суда тотабыз. Салкын суда тотсаң, күкәйләр ярылмыйлар. Аннан су кайнап чыккачтан күкәйләрне шунда салабыз. Алар бик матур булып пешәләр. Күктәге атабызны җырлап, әйтеп инде, эй күктәге атабыз, данлы булып торсын исемең синең, килсен патшалыгың синең, җирдә дә күктәгечә булсын иркең синең, бүген көнлек икмәгебезне бир безгә, бурычларыбызны кичер, бездән безгә бурычлы булганнарны кичергән күк, безне алданырга ирек җибәрмә, син изгелекле Ходаем. Менә шушылай иманнарыбызны, күктәге аталарыбызны укып, без күкәйләребезне куябыз хәзер. Күкәй бит әле ул безнең тормышыбызның символы. Бер-береңә кызыл йомырка бирешү, татулык, җылылык өләшү, куанычлар белән ортаклашу дигәнне аңлата. Бәйрәм табынының түренә дә кызылга манган йомырка кую иң зур сый санала. Христос терелеп торган, чынлап терелеп торган. Христос терелеп торган, чынлап терелеп торган. Христос терелеп торган, чынлап терелеп торган. Менә туганнар, ризык булсын барыбызга да. Рәхмәт. Субаш авылында бер төркем балалар йорттан йортка кереп йомырка җыеп йөриләр. Һәм әлбәттә алар һәрбер кергән йортта үзләренең теләкләрен әйтеп калдыра. Иң беренче булып йортка кергән баланы мендәргә утыртып ширләтү гадәте дә бүгенге көндә онытылмыйча сакланып килә. Шир-шир килеп, каз бәбкәләрегез, шебиләрегез күп булсын дип теләкләр әйттерү, үзенә күрә балалар өчен кызык та, йолаларны өйрәтү максаты да булып тора. Әтәшеге сау булсын, тавыкларыгыз шибиле, җомырканы күп салсын, каты басып утырсын, җомыркалар томаланмый вакытында чирсеннәр, аннан сап-сары шибилер тәгәрәшеп чыксыннар, исән-имин үсеннәр, дәү тавыклар булсыннар, зур күкәй салсыннар, каз үрдәгегез үрчесен, абзар тулы мал булсын, Шулай булсын юлым, ай рәхмәт. Балалар бер йортны да калдырмыйча күчтәнәчләр җыя. Йорт капкасын ачып керү белән теләкләр әйтүдә онытылмый. Керәшен авылларында тагын бер матур гадәт яшәп килә. Балалар йомырка җыеп бетергәч, авыл уртасына җыелып, йомырка тәгәрәтеш уйныйлар. Быел Пасха бәйрәменең 1 майга туры килүе тагын да үзенчәлекле. Чөнки рус керәшен авылларында гына түгел, татар авылларында да йомырка җыю традициясе яшәп килә.
Әлеге гадәт якын тирә Крәшин авылларынан күчеп килгән дип тәсилиләр. Татар авылларында әлеге гадәт йомырка алыштырудан башланган. Әби-бабаларыбыз йомырка алыштырып, тауык астына куя торган булганнар. Тора-бара бу күренеш йолага әйләнеп, авыл халкы 1 май алдыннан йомырка кызартып, печенье, конфетләр әзерләп куя. Күптәннән гадәткә кергән, бу без балачак тавык бар иде. Безнең бу казаклар Кече Кибә хуҗа, Олы Кибә хуҗа авылларында күптәннән сакланып килә торган шундый традиция. Без бу бәйрәмне бик каты көтеп алабыз, бик шатланабыз. Балалар өйдән өйгә кереп бәйрәм белән дип котлыйлар. Күчтәнәчләр бирәбез, йомыркалар бирәбез. Бу иң көтеп алган бәйрәм безнең дә балаларның да. Biz balachaqta менә миңа хәзер 66 яшь, үземне белгәннән инде без йомырка җыядырыйк балачактан ук. Каян кергәнен мин үзем белмим. Ул гадәт бер дә биткәне юк. Хәзер дә җыялар, бик күңелле менә. Балаларга шул гына кирәк тә. Йөзләрдә елмаю, күңелдә рәхәтлек хисе. Шулай булмыймы? Күчтәнәчләр тулы букча белән өйгә кайтып керү үзен итара. 1 май яз һәм хезмәт бәйрәме дибез. Кемдә ничектер, ә бездә ул йомырка җыю бәйрәме. Алсыҗихан Шынайнар Ханипов, Теләче телевидениесе. Берничә ай дәвамында барган районыбызның 25 еллыгына багышлап үткәрелгән Туган җирем Теләче иҗат фестивале тамам. Аның грандиоз гала концерты 30 апрель көнне район мәдәният йортында үтте. Халык белән тулы зал, 4 сәгатьтән артык барган концерт. Буларның барысында хәбәрчебез Илмира Әхмәтҗанова күреп кайтты. Узган атнада район мәдәният йортында районыбызның 25 еллыгына багышлап үткәрелгән Туган җирем Теләче сәнгать фестиваленең гала концерты узды. Концертка килүчеләр иң элек авыл җирлекләре әзерләгән күргәзмәләр белән танышты. Фойега килеп керүгә җыр-моң, гармон тавышы агыла. Без Ямбулат авылыннан килдек. Уякмакчы булсаң, халык күңелләре дигән район эчендә оешкан фестиваль кысаларында безнең Умырзая фольклор ансамбле белән без инде югары уңышларга ирештек. Biz indi rayon күләмендә 1-нче урынга чыктык. Мамадыш шәһәренә барып кайттык. Бүген дә инде менә шушында шушы бәйрәмгә халыкның күңелен күтәрү өчен Теләчебезнең 25 еллыгын котлап, юбилей белән котлап килдек. Иҗат бәйгесендә 1373 үзешчән катнашып, үзләренең җыр биюгә осталыкларын күрсәтте. Гала концертта катнашырга шуның 300 узды. Авыл җирлекләре ишма предприятиедә эшләүчеләр концертка бик теләп әзерләнде һәм бик матур концерт куйдылар. Теләчебез оешуга 25 еллыгына бик зур фестиваль үтте. Монда бик күп номерлар булды. Һәр авыл үзенең сәләтен, бөтен матурлыгын, байлыгын, гореф-гадәтен күрсәтте. Менә бүген шуның финалы. Һәр бер авылдан җыелган иң яхшы номерларны күрсәтәләр. Бүген бүләкләү дә була. Шуңа күрә барлык халык килгән халыкларның кунакларын тагын бер кат котлыйбыз. Шушы фестивальләр, конкурслар булганда безнең гореф-гадәтләр яши әле. Туган җирем Теләче сәнгать фестиваленең гала концертында кечкенә сабыйлар да, яшьләр дә, өлкәннәр дә чыгыш ясады. Һәр үзешчәннең чыгышын тамашачылар көчле алкышларга күмде.
Баланды җирлегеннән килүчеләр концерт барышында Теләче базары күренешен сәхнәләштерде. Җыр бию, уен көлке, сатып алу барышы тамашачыларны данлыклы Теләче базарына алып кайтты. Тәүге базарларын бер барлык, үз кул көче, үз хезмәте белән сәүдә иткән безнең бабайлар. Әйдәле гәштәй, кызларны бер биртеп алыйк әле. Sen balansız şovunu pensi duyulmuşsun? Ben seçtikken, min üzüm balansızdan gelip Tileşi pazarından keşe izleyip yürüyüm. Senin satasını bilmedim de. Koyar keşe eyle kızım. Evet, nesilli keşe. Nesilli mi? Mine, eyde korima kişiye, kişiye. Öyle bilmediğini satan değil. Yok. Olaysa uytum alam geldi. Evet. Beyesin yıkarsın. Yok, kilişemiz indi. Kilişesi bulsa eyde korima. Районыбызның гармончылары татар халык көйләрен уйнап, тамашачы йөрәгенә үтеп керсә, биючеләребез үзләренең шаян, дәртле биюләре белән сокландырды. Гала концертның иң күңелле мизгеле бәйгедә җиңү яулаганнарны бүләкләү тантанасы иде. Район башлыгы Илдус Зарипов бик матур иштәлекле концерт булды. Алга таба да сезгә уңышлар диде үз чыгышында. Бик матур концертлар бара. Бүген инде менә финалы. Безнең яхшы фестиваль Теләчедә белән түгел, инде узган ел бу фестиваль безнең башлы багышланган иде. Җиңүнең 70 еллыгына. Быел юбилейлы 25 еллык. Менә шул кыйшаларда безнең бик матур концертлар үтте. Бөтен авыллар район сәхнәсенә килеп концертларын куйдылар. Бу уникаль күренеш республикада, Рәсәйдә дә. Мин ышанам әйтә алмадым, мондай фестивальне булганы юктыр. Авыллар бердән булып күтәрелеп, җыелып килеп район сәхнәсендә шын зур концерт, изәр кеше килде бит. Моны хәтле балалардан башлап, бөтен коллектив, апалар, абыйлар, ветераннар барысы да килде, авыл өчен дип, авылның данын яклап, үзләренең җирләрен яклап килделәр, яхшы итеп чыгыш ясадылар. Берсеннән-берсе өйрәнеп тә, көнләшеп тә, иң әһәмиятлесе үзебезнең туган җир дип, үзебезнең туган авыл дип бик матур концертлар куйдылар. Шул вакытларда кирәләнеп кайттык үзебезнең яшьлеккә, инде
ынта барган, авылдагы безнең кичке уеннары, яшьләрнең уеннары, менә шул вакытлар. Инде бит аларны бездән табышладык. Алар истән чыга башлаганнар иде. Халыкның гырыф-гадәтләре, фольклорлар, кич утыру, башка күренешләр белән барысы да безнең сәхнәләрдә үтте. Сондай талантлы, матур иттереп, безгә аларны күрсәттеләр. Менә бу безнең мирас, татарның мирасы, халыкның үзебезнең җырлар, моңнар, уеннар, менә буларны безгә онтырга ярамый. Рәхмәт аларга, алар менә яңардылар. Шулай дип, Туган җирем теләче сәнгать фестиваленең җиңүчеләре булып, авыл җирлекләре арасында беренче урынга Алан, икенчегә Баландыш, өченчегә Үзәк җирлеге лаек булды. Оешмалар арасында икенче урынны район эчке эшләр бүлеге белән Мәгариф бүлеге бүлеште. Өченче урынга район Үзәк шифаханәсе чыкты. Илмир Әхмәтҗанова, Иннар Ханипов, Теләче телевидениесе. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, 1 апрельдән 2016 елның 2нче яртысы өчен Теләче газетасына язылу кампаниясе башланды. Тулысы белән язгы һәм җәйге мәшәкатьләргә керешкәнче, район газетасына язылып калырга ашыгык. Район газетасы безнең газета. Район газетасы район көзгесе. Аның битләрендә район тормышы яктыртыла. Теләченең хезмәт сөючән халкы, районда узган вакыйгалар, гыйбрәтле язмышлар, халык авызы рубрикасы белән танышып барасыгыз килсә, Теләче газетасына язылыгыз. Исегезгә төшерәбез, хөрмәтле тамашачыларыбыз, районда чисталык 2 айлыгы дәвам итә. Шул уңайдан балалар мәйданчыклары, массу күләм ял итү урыннарын, юл кырыйларын, автомобиль юлларын, сәнәгать һәм көнкүреш калдыкларынан чистарту бара. Һәрберебез дә үз территорияларын чистартып, матурлап торсак иде. Эковесна 2016. 2 месяца санитарно-экологической очистки в Татарстане. Хочешь, чтобы жизнь стала лучше? Начни со своей территории. Эковесна 2016. Чисто на душе, чисто вокруг. Үзара салым җыю буенча референдум акчаларын җыю башланды. Авыл җирлекләрендә әлеге эш инде төгәлләнде. Әтләче авыл җирлегендә әлеге эш акрынрак бара. Шуңа да хөрмәтле райондашлар үзара салым акчаларын кыска срокларда авыл җирлегенә тапшырсак иде. Акчаларны шулай ук Акбарс банкының кассаларына да тапшыру мөмкинлеге бар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Теләче телевидениесенең бүгенге чыгарылышы да тәмам. Мин исә сезнең белән киләсе атнага кадәр дип саубулашам. Алда безне яна бәйрәмнәр көтә. 9 май бөек җиңү көне. Барлык сугыш ветераннарын, тыл хезмәтчәннәрен, сугышчы балаларын әлеге матур бәйрәм белән тәбрик итәсе килә. Әлбәттә, ул елларның вакыйгалары мәңгегә күңелдә, мәңгегә хәтердә. Хәзерге тыныч матур көнебез өчен без бары тик сезгә рәхмәтле. Рәхмәт сезгә, хөрмәтле ветераннар. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.